Пока вы шли, Доброе утро всем. Иң беренче очрашу кабул итүче як белән Рөстәм Миңнеханов һәм Санкт-Петербург губернаторы Александр Беглов ике арада хезмәттәшлек турында сөйләшәләр. Әлеге шәһәрдә Татарстаннан, безнең вузларда төньяк башкаладан килгән күп кенә яшьләр белем ала. Сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләр ныгый. Санкт-Петербургта 20 мең татар яши. Милли иҗтимагый оешмалар эшчәнлегенә теләктәшлеге өчен Рөстәм Миңнеханов губернаторга рәхмәтен җиткерә. Санкт-Петербург для нас большой рынок, и в то же время Татарстан тоже большой емкий рынок для товаропроизводителей Санкт-Петербурга. Сегодня и Татарстана, и Санкт-Петербурга. Татарстанның да Санкт-Петербургның да күрсәткечләре югары, яхшы нәтиҗәләр алу өчен эшли беләбез. Без көндәшләр түгел, хезмәттәшләр, уртак проектларыбыз да күп. Шулайда бүген төп игътибар чит илләр белән элемтәгә. Мавритания Ислам Республикасы премьер-министры Мөхәммәд Ульд Билал белән очрашуда энергетика, машина төзелеше, IT, медицина, авыл хуҗалыгы тармакларында хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр булуына сызыклыйлар. Отношения между африканскими странами и нашим российским государством, они были всегда теплые и развивались в конструктивном русле. И мы считаем, что мы, Россия, в том числе и субъекты, должны более активно работать со странами африканского континента. Эшлекле мөнәсәбәтләрне җайга салу өчен Рөстәм Миңнеханов Мавритания бизнес делегациясын Татарстанга чакырды. Анголаның тышкы эшләр министры Антонио Тете белән очрашуда республика рәисе бу илнең Африкада Нигериядан кала иң зур нефть чыгаручы икәнлеген исәпкә алып, нәкъ шушы юнәлештә хезмәттәшлек юлларын карарга кирәклеген әйтте. Әлегә алар ныклы түгел. Төрле елларда Татарстаннан аларга йөк машиналары җибәрелгән була. Татарстан один из промышленно развитых регионов нашей страны. Лучший производитель полимеров, синтетического каучука и шин. Татарстан турында тулы мәгълүмат бирүегез өчен рәхмәт, кызыксыну уяттыгыз. Сезнең төбәк белән хезмәттәшлек безнең өчен файдалы булачак. Нефть эшкәртү тәҗрибәгез кызыклы, азык-төлек куркынычсызлыгы безнең өчен өстенлекле юнәлеш. Безгә яхшы авыл хуҗалыгы белгечләре дә кирәк. Форумга делегатлар Африканың бөтен илләреннән диярлек килгән. 17сенең дәүләт җитәкчеләре шәхсән катнаша, вице-президентлар, хөкүмәт, парламент башлыклары бар. Пленар сессиядә Владимир Путин Россия һәм Африка илләре арасында төрле юнәлештәге үсеш юлларын билгеләде. По итогам прошлого года российско-африканский товарооборот достиг 18 миллиардов долларов. Это один из очевидных результатов Сочинского саммита Россия-Африка. Уверен, что нам всем вместе по силам в обозримой перспективе более радикально увеличить торговлю. И, к слову, заодно только первые полугодия текущего года объем экспортно-импортных операций со странами Африки вырос более чем на треть. Татарстан һәм Тунис арасында хезмәттәшлек ныгый, быел товар әйләнеше 20 миллион долларга җиткән. Бу хакта Тунисның тышкы эшләр министры Набил Аммар белән очрашуда сөйләштеләр. Для нас Тунис очень интересен, очень важен. Мы хотим более активно продвигать нашу продукцию. Татарстан Тунистан җиләк-җимеш һәм диңгез ризыклары кайтарырга тели. Туризм тармагында хезмәттәшлек мөмкинлекләре зур. Аларның курортлары ял итүчеләрне җәлеп итә. Набил Аммар 43 ел элек Ленинградка килгәнлеген, кабат Россиядә булуына шат икәнлеген әйтә. Без элемтәләрне ныгыту, эшлекле килешүләр төзү яклы. Бизнес вәкилләре арасында хезмәттәшлекне активлаштыру кирәк. Форум барышында дистәләгән килешү имзаланырга тиеш. Безнең продовольствие мәсьәләләре бик кызык. Аннары кадрлар укыту буенча, бездә укыту буенча, аларда укыту буенча мәсьәләләр дә күтәрелде. Бүген юл картасы төзелде, Рөстәм Галич поручениелар бирде. Хәзер шул юл карталары буенча безнең бу эшләрне яңадан күтәреп дәвамларга кирәк. Форум иртәгәдә үз эшен дәвам итәчәк. Гөлнар Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы.